Hayırlı kişiler, esenler misiniz hürmetli подписчиклар, hürmetli tamaşaçılarımız. Şimdi son günlerde Tatar estradası şovlu lan dışında videosunu karab gittik. Özünün akkauntuna koygan videonu karagaç. Biz şimdi şitte kalmadık. Bizning özümüzün de fikrimiz var, özümüzün de aytır sözümüz var. Şuna göre biz olsa bilen öz fikrimizni aytırga bulduk. Көп кеше язган ландыш үзенә пиар ясый, концерт алдынан дип. Bu бернинди пиарда түгел, bu барсы да хак сүз. Һәм инде без һәрбер сүзебез өчен тамашачылар каршында, барлык кеше каршында әйтергә, сүз бирергә риза. Бер нәрсәдән дә курыкмыйбыз. Бу гайбәт буларак кына түгел, гайбәт буларак түгел, гыйбрәт буларак һәрберебезгә барып җитсен иде, һәрберебез шулай кабул итсәк иде. Biz Иркә белән, аның гаиләсе белән бик әйбәт мөнәсәбәттә идек. Дуслашып йөрдек, яхшы аралаштык. Ләкин билгеле бер моментка килеп җиткәч, без аның шып-шын йөзен ачтык, кем икәнен аңладык. Бу хәлгә ачыклыкны ул үзе кертте. 2019 елның май аенда biz аңа бик тә зур суммада акча бирдек. Чөнки ул елады, ярдәм сорады. Bu summa акчасы безнең әниебезгә алынган долыкларны түләргә дип җыелган акча иде. Бизнесменнарга бирергә тиешле акча иде. Бу турыда бу без бирәсе бизнесменнар белә, без аларга әйттек, гафу итегез, безнең акчаны биреп тордык сезгә дип. Һәм инде без шушы жәлләп Иркәнең гаиләсен итеп, якын итеп, без шушы акчаны ышанып аңа тапшырдык. Һәм бу акчаны алганнан соң Иркә безне бөтен җирдә блокка тыкты. Инстаграмда bütün telefonlarda аңа связьгә чыгып булмый башлады. Расписки юк. Һәм бу әйбер гамәл безгә бик зур знак булды. Иң зур безнең күңелгә тигән әйбер шәхсән минем гаиләмә калган бик зур гынах сүзе безгә килеп җитте. Ул безнең әниебезгә барыгыз беләсез, лечениягә без халыкка эндәштек, ярдәм итүне сорап. Рәхмәт барлык булышучыларга, ләкин без инде бу җыелган акчаны февраль аенда 2019 елның әни исән вакытта ук әни белән бергә сөйләшеп, бу акчаларны 7 инвалид балага тапшырдык. Февраль аенда безнең куйган постта моны барсы да язылган. Бәлки инде бу видео астына шушы балалар, әти-әниләре бездә акча дип тә язып та куерлар. Безне яклап чыгып әйбит. Без берсенә курыкмыйбыз. Һәм инде без бик күп спонсорлардан акча алдык. Менә шушы халыктан җыелган акчаны Иркә без үзебезгә тотты дип кешегә сөйләп биргән. Безгә бик зур кешеләр аркылы килде бу сүзләр. Һәм инде нәрсә әйтәсе килә, минем әнинең авыртуы безнең алсу белән иҗатта безнең өчен пиар итеп чыгарганбыз икән. Сез менә һәрбер безнең әти-әниебез бар, хөрмәтле тамашачылар. Һәрбер менә уйлап карагыз, сезнең әнигез авырта икән, бу сезнең өчен пиар булырга мөмкинме? Мин мондай әйберне аңлам, бу безнең йөрәккә бик каты кагылды. Мин үземнең әниемнең рухын, үземнең әниемнең кабрен, үземнең гаиләмне, тормыш иптәшемне, балаларымны, туганнарымны алай итеп шакшылатырга ирек бирмәячәкмен. Мондай әйбер булырга тиеш түгел. Бу иң акчасына караганда да менә шушы әйбер безнең күңелгә бик каты кагылды. Без инде Хәйретдиновлар белән матур гына аралаша идек. Элегрәк алар безнең концертларга килә торганнар иде. Без бер-беребезгә ярдәм дә итешә торган идек. Ләкин көннәрдән бер көнне безнең арада салкын җилләр үтте һәм моның сәбәпчесе без инде Иркә икәнен аңладык. Дөресен әйткәндә, без бик күп информация беләбез, түгел, достоверный информация беләбез. Без әле сезгә бер кичкенә генә өлешен әйттек. Бик күп кешеләр русча әйткәндә пострадали. Алар күбесе дәшмиләр, күбесе бәлки куркып та калганнардыр. Иң авыр йөк яңа гына сәхнәгә күтәрелеп килүче Хәйретдиновлар җилкәсенә төште. Без моны точно беләбез. Бәлки алар киләчәктә әлеге аңлатмага ачыклык кертерләр. Аларның үзләреннән сорарга кирәк. Инде тагын өстәп әйтәсе килә, алсу әйтеп китте. Бик күп кешеләр пострадали урысчалап әйбит.
артистлар мин кемнәрдә кычкырып йөри, кемнәрдә курка, әйе, куркырлык та бар, барсы да бар әйбет. Ләкин без курыкмыйбыз, ничек дип әйтәм, бүгенге көндә мин беләм, шушы видео чыккач, бәлки безне Барс Медиа, ТМТV, Татар радиосы ешлыкларыннан да шушы видеодан соң алып ташлаячаклар. Без курыкмыйбыз, без туйдык таптатудан, без үзебезне таптаттырасыбыз килми, без һәрвакыт үзебезнең хәләл кешебез белән барсында эшләп таптык. Хәләл эшебез белән сез барыгыз да күреп торасыз, без ерак юлларда йөрибез, чабабыз, үзебезнекен эшлибез. Шуңа күрә бер куркыр әйберебез дә юк, чөнки без берәүдән дә алган әйбер түгел. Без үз кешебез белән эшләп алган әйбер. Мин кайбер артистлар бик кычкырып йөрделәр, барсында әйбет. Ләкин бүгенге көндә алар ничәптер югалдылар, курку хисе микән, ансын үзләре беләрдер, һәр кешенең үз тормышы. Без инде бар тик дөрестлек өчен алдан ук әйттек, бу гайбәт булмасын, бу һәрберебезгә гыйбрәт булсын. Без үзебезнекен бирмибез һәм кешенекенә тимибез.